Meni bələkədən əti başqırtı göstərdi. Benim gərək roğu başqırtı. Benim ata-babalarım bütün soğuşlarda başqırtı askerlərində qatnaşqan. Benim Fransızlar bilan da Polskiya paxotlarda da yürgənlər. Paxotный старшина, башкирский, нелер, bütün нәрсәсе дә. Ну, нәмә şey, бүгенге көндә башкорт әдәби теленнән минем тел аерыла. Кирәк булса әдәби телдә сөйләшергә була, өйрәнергә була. Но ул бит минем эчтә бер нәрсәне дә үзгәртмәй. Күпме кеше үзе әдәби башкорт телендә сөйләшеп, үзенең башкорт икәнен урын белмәй йөргән кешеләр күпме бар. Андыйлар да бар. Шуңа мин тел кирәк, әлбиттә телне саклап калырга кирәк. Ул безнең уникальность. Но шулай туры килгәчтән бездә ике тел бул дибеме? Ну фактически бездә башкортларда ике тел. Фактически. Если фактически шулай килеп чыккан икән инде уже Niye biz hәзер ул телне теге биткә ачланып тунны яндырган көк